Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Тормыш өчен көрәш, тумыштан йөрәк чире белән җәфа чигүче Кириллга чит илдә тагын бер операция ясату өчен ашыгыч ярдәм кирәк. Шик сагында шул исемдәге күчмә музей күргәзмә республика районнарында йөри. Туфан халык хәтерендә. Фатиха Аитова исемендәге 12-нче гимназиядә Туфан Миңнуллин исеме ни өчен бик еш яңгырый. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Төнлә явым-төшемсез айрым районнарда томан. Көндез яңгыр, кар явуы ихтимал. Юлларда урыны белән бозлавык саклана. Җил төньяк көнчыгыштан. Төнлә урыны белән 6 градуска кадәр салкын, көндез 3-8 градус җылы булыр дип көтелә. Һава торышына бәйле рәвештә 25 марттан башлап Алабуга муниципаль районында Камы елгасы аша Покровская авылы Красный Ключ поселогы маршруты буенча боз аша чыгу туктатылды. Шулай итеп, Татарстанда эшләгән 4 боз аша чыгу урыннары бүгеннән ябык. Интернетта билгесез кешеләрнең ниндидер түләү исәбенә халыкка һөҗүм итәргә тәкъдим итеп язган хатлары таратыла башлады. Мондый хәбәр алуга кая мөрәҗәгать итәргә һәм мондый хәбәрләрне башкаларга җибәргән өчен нәрсә яный? Алдагы язмада. Миллионнар тәкъдим итәләр, яныйлар, сыйыну урыны һәм яңа паспорт вәгъдә итәләр. Мондый хәбәрләрне бөтен Россия буенча күп кенә кеше алган. Санкт-Петербургта Татарстан студенты сәүдә үзәгендә бомба урнаштырылган дип ялган хәбәр тарата. Хокук саклау органнары аны тиз арада тоткарлыйлар. Виртуаль җинаятьчеләрне күзәтүе авыргарак туры килә. Игътибар итсәк, монда хәбәр җибәргән кулланучының исеме күрсәтелә. Без аларны таптык, аккаунтлары юкка чыгарылган. Ә бер фотода хәтта телефон номеры да бар. Без аны да тикшереп карадык. Аның аша даими рәвештә хәбәрләр килеп торган. Мондый чакырулар белән хәбәрләрне 100дән артык кеше алган. Хокук саклау органнары һәм психологлар уяу булырга чакыра. Беренчедән, мондый хәбәрне алгач дулкынланмаска, тыныч кына карарга кирәк. Бу очракта нәрсә эшләп була? Яисә хәбәрне бетерергә, яисә полиция органнарына хәбәр итәргә. Бу хәбәрне җибәргән кешеләрне ачыклау мөмкинлеге булсын өчен кирәк. Хәбәрләрне төрле яшьтәге кешеләр ала, шул исәптән балалар да. Аларның барлык эше дә балаларга юнәлдерелгән. Бу безнең җәмгыятьнең психологик яктан иң тутыргысыз катламы. Аларның психикасы әле ныгып җитмәгән һәм җинаятьчеләр моны белеп эшли. Всегда есть кнопка «Пожаловаться». Там есть «Пожаловаться на аккаунт», либо просто «Пожаловаться». В разных социальных сетях по-разному действует. Чаще всего это спам-атака, либо подозрительный аккаунт. Моның белән кешеләрнең башын бутаган өчен аларны ирегеннән мәхрүм итәләр. Уголовным кодексом предусмотрена ответственность за такие действия. Җинаять кодексында мондый гамәлләр өчен җаваплылык каралган. Шул исәптән интернет челтәрен кулланып башкарылганнарга да. Кеше җинаять җаваплылыгына тартыла һәм 2 елдан 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Бу гамәлләрне башкаручы кешеләр күпләп тарату өчен генә түгел, чакырганнары өчен дә җинаять җаваплылыгына тартылырга мөмкин. Бердән-бер юл хәбәргә шик кую һәм полициягә хәбәр итү. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Тормыш өчен көрәш. Казаннан 9 яшьлек Кирилл үз гомерендә 6 катлаулы операция кичергән. Диагнозы тумыштан килә. Клапанны алыштыру өчен чит илдә тагын бер операция кирәк. Гаилә ярдәмгә мохтаҗ. У меня паук сердца. Вторая половина сердца, как бы сказать, не работает, можно сказать. Кириллга 9 яшь, ул тумыштан ук йөрәк чире белән көрәшә. Диагноз әнисе йөкле вакытта ук билгеле булган. Гаиләсе Кириллны коткарыр өчен фатирларын сатып беренче операцияны үткәргән. Биредә кичкенә чагында аңа ясалма йөрәк беркеткәннәр иде, ә монда кистеләр. Беренче операцияны Кириллның туына 5 көн тулгач, икенчесен 5 ай тулгач ясыйлар. Он был весь в трубочках, даже там. Улымның кичкенә генә гәүдәсе операция җиһазлары белән капланган иде, ничек түзгәндер. Кирилл чит илләрдә күп санлы тикшеренүләр узган, аңа хәтта шунт куелган. Они сказали, что они сделать могут, но... Врачларыбыз операцияны эшли алуларын әйтәләр, ләкин улымның хәле кискен начарланырга мөмкин.
Аңа инде 6 операция үткәрелгән. Хәзерге вакытта Кирилл тәүлегенә 9 төрле дару эчә һәм малайның йөрәге бүтән туктамасын өчен аңа йөрәк клапанын алыштырырга кирәк. Бу янә операция кирәк дигән сүз. Без ярдәм итмәсәк, малай исән калмаска да мөмкин. Чем дольше мы тянем, и Без вакытны сузган сайын, акчаны озаграк җыйган сайын баламның гомерен саклап калу кыенлаша бара. Без җитешмәскә мөмкинбез. Очень нужна ваша помощь. Моя. Помогите мне выжить. Кириллга кем күпме булдыра ала, шул сумма белән ярдәм итәргә мөмкин. Бары тик 34 номерына Югра 400 SMS хатын, яисә фонд реквизитлары буенча акчаны җибәрергә кирәк. Миләүшә Мусина, Резидә Вахитова, Татарстан яңалыклары. Парламентарийлар Татарстанда фәнни-технологик үсеш елын уздыру буенча төп чаралар турында фикер алышты. Мәгариф турында республика законына үзгәрешләр кертүне карады. Бу һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. 29 мартта депутатлар Дәүләт Советының 52-нче утырышына җыела. Көн тәртибендә 20 сорау. Шуларның 9-ы республика закон проекты беренче укылышка әзерләнгән. Халык тарафыннан сайланучылар узган елгы эш буенча Татарстан фәннәр академиясе хисабын, иҗтимагый палата башлыгының һәм балалар омбудсмены докладларын тыңлый. Парламентарийлар автомобиль юлларына, мәгарифкә, физкультура һәм спортка кагылышлы гамәлдәге законнарга үзгәрешләр кертергә ниятли. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты һәм профильле эксперт советы депутатлары Республика фәннәр академиясендә күчмә утырыш үткәрде. Төп мәсьәлә фәнни учреждение эшчәнлеге турында хисап әзерләү. Все ключевые показатели госзадания академии основным структурным подразделением выполнены в полном объеме, по ряду существенно перевыполнены. Соответственно, годовой отчет об итогах 2023 года опубликован, обсужден и утвержден общим годовым собранием в декабре прошлого года. Парламентарийлар Татарстанда фәнни-технологик үсеш елын уздыру буенча төп чаралар турында фикер алышты. Мәгариф турында республика законына үзгәрешләр карадылар һәм комитетның быелның 2нче кварталына эш планын расладылар. Социаль сәясәт комитетында Ирина Волынец бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкилнең эшчәнлеге нәтиҗәләре һәм хокукларны, законлы мәнфәгатьләрне үтәү турында мәгълүмат бирде. Узган елда балалар омбудсмены адресына 1729 мөрәҗәгать килгән. Аларның яртысыннан артыгы уңай хәл ителгән. Депутатлар торак коммуналь хуҗалык мәсьәләләренә аерым игътибар бирде. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитетында комитетның элеккеге башлыгы, ә хәзер Дәүләт торак инспекциясе башлыгы Александр Тыгин Татэнергосбыт базасында бердәм исап-хисап үзәге эшен бәяләде. Белгечләр халык сайланучыларына республикада энергия куллану нечкәлекләрен аңлатты. Энергетика комитеты башланыр алдыннан исәпләүләр, саннар һәм электр куллануның үсеше турында сүз барды. Бүген компания энергияны гамәлгә ашыру күләме буенча беренче бишлеккә керә. Кулланучылар саны ел сайын арта. Парламентарийлар күп фатирлы йортларда гомуми милеккә капиталь ремонт ясауны оештыру турындагы республика законындагы үзгәрешләр, шулай ук автомобиль юллары турында закон буенча фикер алышты. Комитет рәисе урынбасары Камил Садриев фикер алышуга йомгак ясады. Бүген сөйләшкән сүзләр ул гомумән бик актуаль бүген көндә һәм без аның кайберләрен закон белән бу әйберне килербез дип уйлыйм. Икенчесе инде менә шушы управляющий компанияларның тиешенчә эшләмәвенә китереп чыгара. Менә бу мәсьәләдә без нәрсә дип әйттек инде моны тыңлаганнан соң үзебезнең менә аның рекомендацияларын алып бу өлкәдә буларның эшләү тәртибе буенча ниндидер закон килеп чыгар дип уйлыйбыз. Беларусь һәм Үзбәкстан һөнәри берлек лидерлары узган атнада республика гражданнарының хезмәт хокукларын тәэмин итү, социаль үсеш буенча тәҗрибәсен, партнерлык профсоюзларының хакимият органнары белән үзара хезмәттәшлеген өйрәнделәр. Ике илнең профактив делегациясын Фәрит Мөхәммәтшин кабул итте. Ул билгеләп үткәнчә профсоюз хәрәкәте җәмгыятьтә аерым роль уйный. Под пристальным вниманием активов профсоюзного движения не только безопасность условий труда, но и снижение травматизма, проведение медицинских и психиатрических осмотров, обеспечение средствами индивидуальной защиты, а также выполнение соглашений по охране труда. Татарстан профсоюзлар федерациясе рәисе, Дәүләт Советы депутаты Елена Кузьмичева республика профсоюзларының башкарма һәм закон чыгару хакимияте органнары белән тыгыз хезмәттәшлеге турында сөйләде. Республика парламентында хезмәт мөнәсәбәтләрен җайга салу мәсьәләләре хәл ителә торган бер генә утырышта безнең катнаштан башка узмый ди ул. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.
Республикабызның Апас районында шик сагында дип исемләнгән республика буйлап хәрәкәт итүче күчмә музей күргәзмә булып китте. Апасның яшьлек үзәгендә 100дән артык экспонат сугыш вакытлары, халкыбызның үткәне, бүгенгесе. Музейларда халык, милләт хәтере. Районның яшьлек үзәгенә күчмә музей күргәзмә яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирү, ватанпәрвәрлек хисләрен булдыру максатыннан урнаштырыла. Ул шулай ук Россиянең чик буе гаскәрләре төзелүгә 105 ел тулуга багышлана. Бу мобильный музей-выставка на защите границ дип атала. Воины-пограничники создали менә бу музейны помещениесен табып, руководство района белән сөйләшеп, менә шушында оештырдылар. Аларның сеченатта подрастающее поколениега, балаларга, яшьләргә күрсәтәселәре килде. Биредә Бөек Ватан сугышы ветераннарының, төрле елларда шик сагында торган хәрбиләрнең һәм бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашучыларның кораллары, киемнәре куелган. Батырлыклар кылган геройлар турында да шактый мәгълүматлар бар. Менә бу үзәкнең значениесен күреп алдым. Менә бу коридордагы лимитлары бусы спальник өчен күтәреп электр куясы. Рәхмәт оештыручыларга. Без мондай мөнтикаларны киноларда күргәндер. Менә бүген үзебез турында карадык мөнтикаларны. Биргә иске әнәле авылында яшәүче Хамис Сайфетдинов та килгән. 70нче еллар ахырында ул армия сафларында хезмәт итә. Хәрби бурычын шик сагында үти. Биргә ул шул вакытта кулланган шәхси әйберләрен алып килгән. Әлеге күчмә хәрби музей патриотик тәрбия үзәге. Ватанга мәхәббәт тәрбияләүдә, өлкәннәргә хөрмәт уятуда аның әһәмияте гаять зур. Эльза Ахмәтҗанова, Гөлназ Вәлиева, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Фатиха Аитова исемендәге 12нче гимназиядә инде 11 ел җәмәгать эшлеклесе, халык язучысы Туфан Миңнуллинның иҗади мирасын тирәнтен өйрәнү, популярлаштыру максат иткән республика конференциясе уздырылып килә. Быел ул яңа статус алды. Фәнни-гамәли чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Туфан Миңнуллин исемендәге конференция катнашучылары, сезне кайнар сәламлыйбыз. Иҗаты, эш гамәлләре белән милләтебез, аның яшәү рәвеше, гореф-гадәтләре, йолалары сагында торган Туфан Миңнуллинның исеме еш яңгырый әлеге гимназиядә. Конференция булган өчен генә түгел, укучылар да, укытучылар да әлеге белем йортын төзеткәненә Туфан абыйга чиксез рәхмәтле. Конференцияны бик көтеп алабыз, бик сагынабыз без аны, чөнки балалар да, укытучылар да бик дәртләнеп анарга әзерләнәбез. Бөтен гимназиядә генә түгел, бөтен төбәкләрдән менә бүген кунаклар килде. Без инде быел да шулай уңышлы конференциялар үтер дип көтеп калабыз. Туфан Миңнуллинга багышланган конференциянең 18 гыйнвардан 1 мартка кадәр беренче этабы үтте. Кадерле балалар, беренче чиратта рөхсәт итегез сезгә сәлам. Тормышым булмышым дип аталган рәсем ясаучылар юнәлешендә җиңүчеләрне тантаналы ачылу вакытында укытладылар. Казан шәһәре, Киров районы 135. Аның иң зур әһәмияте тәрбияви әһәмият бит. Әлбәттә, ул теге шушы конференциядә катнашкан балалар барысы да гуманитар өлкәдә әдип була дигән сүз түгел. Без иң беренче чиратта милләт баласын тәрбияләйбез. Милләт баласын тәрбияләүче конференциядә фәнни-гамәли һәм иҗади эшләр арасында журналистика аерым урында. Әлеге секциядә укучылар аеруча күп катнаша. Хәтта җиңүчеләр Казан университетының журналистика югары мәктәбенә дә килә дип белдерде даими жюри әгъзасы Васил Гарифуллин. Туфан иҗатын бөтен дөнья белә, һәм читтә яшәүче безнең татар балаларын шулай ук бу конференциягә җәлеп итәргә кирәк. Иҗатчылар бик күп, әдәбият белән кызыксынучы балаларыбыз бик күп чит төбәкләрдә дә. Һәм инде бәлки менә безнең юнәлеш, без инде журналистик юнәлеш буенча эшлибез. Безнең юнәлешкә дә журналистик юнәлешенә дә чит төбәкләрдән килүчеләр артыр иде дигән өмет туа. Нәкъ менә шушындый конференцияләрдә чарланып, фәнни-гамәли эш белән шөгыльләнгән укучылар һөнәр сайлауда да югалып калмый. Без Туфан Миңнуллин иҗатын бик яратабыз, аның әсәрләрен бик күп куйдык. Әмма бүген без татар халкының эш кыз әкиятен алып килдек һәм аны бик матур иттереп 5нче, 6нчы, 8нче сыйныфлар белән уйнап күрсәтәчәкбез. Конференциянең театр яктылыкка нурга илтә юнәлеше укучыларны сәхнәдә актер осталыгында сыный. Шифалы яңгыры, тузанлы юллар өстеннән тыпырдап, җитез генә явып үтте.
Ижады конференция бик күп белем йортларында театр түгәрәкләре ачырга этәргеч бирде. Шулай ук укытучылар да фәнни эшләрен тәкъдим итә. Миңа да, менә быел 11 ел үткәрелә, миңа да ниһаять шушы конференциядә катнашу бәхете туры килде. Мин Туфан Миңнуллинның фанаты, кичкенәдән үк мине яратып үстем һәм яшемне хәтерләмим, бик кичкенә вакытта мин аның Әлмәштән Әлмәндәр әсәрендә Илсур ролен уйнаган идем, үзебезнең авыл сәхнәсендә әти Әлмәндәр булып уйнаган иде. Һәм шуннан гашыйк булып калган кеше. Һәм үзем 30 елга инде хәзер татар теле әдәбияты укытам. Мин үзем бүген катнашачак, элек балалар алып киләдер, бүген катнашачакмын, утырып уйладым секциясендә. Елдан-ел офыкларын киңәйткән чара быел беренче төбәк ара фәнни гамәли конференция буларак үткәрелде. Мөршидә Җиһан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Баланы акча белән эш итәргә, кайчан һәм ничек өйрәтергә, күптән түгел генә татар телен өйрәнүгә һәм татар мәдәниятен үстерүгә багышланган проектлар конкурсы кысаларында Казан мэриясе ярдәме белән басылып чыккан «Акча иленә сәяхәт» китабында мавыктыргыч итеп шул хакта сөйләнә. Бүген без китап авторлары Дания Нәгыйм белән Алина Бикмуллинаны студиягә кунакка чакырдык. Алар белән журналист Миңназыйм Сәфәров сөйләшә. Hayırlı gün Alina Hanım, hayırlı gün Daniya Hanım. Сәнсез. Hayırlı günler. İngilek sizni яңа гына табадан төшкән дип әйтәләр инде, шарыкта басылып чыккан, быел гына басылып чыккан китабыгыз белән тәбрик итәм. Кеше яшьтәге мәктәп балаларына дип атап чыгарылса да, мин баланың эш оныкның бабасы буларак китабыгызны бер тында укып чыктым дип әйтә алам. Алай гына түгел, мин уртанчы оныгыма сиңа бик кызыклы бер китап кайтам дип вәгъдә иттем. Бүген Алла бирсә тапшырасың, алып та кайтырмын диме. Менә балалар укымый дип, китап укымый дип зарланышкан заманда шунда китапка алынуыбызның сәбәпчесе нәрсә булды? Икегезгә дә шундый сорау бирәм. Иң беренче чиратта безнең үзебезнең дә 2 бала, минем дә 2 бала, Даниянеке дә 2 бала һәм уйлаштык инде менә үз телем проекты турында ишеткәч, темаларны карый башладык һәм шу акча темасына тукталырга булдык. Чөнки ул беркайчан да искермәй, һәр заманда актуаль. Ул хәтта акча үзе кулга тотып булмый торган заманда да акча төшенчәсе бар булган, товарлар алмашы булган. Аның бары тик формалары гына үзгәрә бара, ләкин аның төп билгеләнеше үзгәрмәй. Шуңа күрә менә шу темага беркайчан да искермәй торган һәм һәр вакытта актуаль булган темага тукталырга булдык. Бүген бигрәк тә һәм ул безнең балалар өчен ничектер тыйлганрак, табу, бу кырыйга килмәгез, картага тимәгез, акчага кагылмагыз. Без эшлибез, ничектер балаларны читкә терәбез. Без менә ничектер аларны якынайтып, аңлатырга булдык. Каян килә ул, ничек эшләнә ул, нәрсә ул. Гомумән менә акча төшенчәсе белән шу китап аркылы таныштырга теләдек. Мин өстәп үтәсем килә, миндә 2 ул тәрбияләп үстерәм ирем Илназ белән һәм аларга акча темасы кызыклы, алар инде күрәләр акчаны, ләкин тирәнтен әле аларның белемнәре юк. Мәктәптә акча турында гомумән өйрәтелми һәм русча китаплардан гына аларга укып өйрәтәбез, ләкин русча китап инде ул русча китап, әмма безнең үз телебездә булган һәм үзебезчә язылган, үзебезнең сюжетыбызны корып язылган китапны кулыбызга тотасыбыз килде һәм шушы хыялыбызны Алина белән бергә тормышка ашырдык, Аллага шөкер. Менә бүген безне карап утыручы тамашачылар әйтергә мөмкиннәр инде, балалар болай да безнең акча дип безнең арттан шашып йөриләр инде. Тагын сез нәрсә өйрәтергә җыенасыз икән дип кыскача гына шул турыда дип әйтсәгез, китапта нәрсә турында сүз бара, ничек? Китапта безнең сюжеты булайрак. Бер Камил исемле егет, 8 яшьлек, һәм ул бердән малай, ул бердән бер бала, аңа игътибар җитми, әтиәниләре тарафыннан, әтиәнисе һәр вакытта шәһәр гаиләсендәге типик шәһәр гаиләсе. Дә шундый ук хәлләр, һаман акча дибез, улым торып тор, улым көтеп тор, тормыш куабыз. Һәм балага игътибар җитми. Хәтта аның акыллы сәгатьләре дә бар, акыллы алисасы да бар, аның колонкасы да бар, бөтенесе дә бар, ләкин аңа гади аралашу җитми. Әтиәнинең аның белән бергә булуы, вакыт үткәрү белән шундый гади генә төшенчәләр җитми. Һәм бер заман Алисә колонкасыннан Алисә килеп чыга да, һәм ул менә шундый нидер проблемалары булган балалар янына чыга торган бер персонаж дип уйлап таптык без аны. Камил янына чыгып, ул алар икесе бергә акча дигән сәяхәткә дустына әверелә. Һәм менә шу әсәр дәвамында Камил үзенең эчендәге проблемаларын да чишә. Шул вакытта ул нәрсә ул акча, каян килә, җиңел генә биреләме ул, авыр биреләме ул, мәсәлән, хәтта
Мәсәлән, Казанның 1000 еллыгын билгеләүдә акча нинди роль уйнаган, шул темага да үзебезнең милли темаларга да әзрәк кирип киттек. Гомумән, чит илләрдә акча нинди формалары булган, кемнәр уйлап тапкан, беренче акчалар каян барлыкка килгән, без үзебездә кирип киткәч, үзебезгә шуң кадәр зур мәгълүмат тупладык. Үзебезгә дә бик кызык булды. Әле миңа бигрәк тә, чөнки мин гуманитарий, Дания әле ул безнең белгечлеге буенча финансист. Шуңа күрә ул темаларны гомумән безнең терминнарны Дания эшләде. Нинди терминнарны алабыз, аларны ничек бирәбез, аңа ышанып тапшырдым. Мин сюжет буенча күбрәк әйдә булай итәбез дип шулайрак кырдык. Бу бер генә китап булып калмасмы? Менә без бит инде заманында Гадел Кутуйның Рөстәм маҗараларын укып үскән балалар барыбыз да, әйме? Ул чордан бирле. Хәзер дә укыйлардыр дип уйларга кирәк ул маҗараларны. Менә бу Камил маҗаралары булмасмы? Чөнки тормышта бит Камил үсә бара, Камилнең проблемалары да, тормышка карашы да икенче үзгәрергә мөмкин. Без менә Дания белән яза башлагач китапны шуңа кадәр илһамланып киттек, биректә сюжет төзегәндә. Әйдә, бу бит инде Алиса төрле проблемалы балаларга чыга дип. Бәлки менә монсында без акча темасын ачтык. Хәзер мәсәлән, бер инвалид янына чыга ул, аның проблемаларын шиша. Аннары тагын икенче проблемалы балалар. Әйдәм сериялап чыгарып була бит бу китапны, әйтәм, шул Алисаны колонканы кулланып, без аны уйладык, ләкин әлбәттә шул акчага килеп төртелә беренчедән. Алла насыйп итсә, бәлки киләчәктә тагын да китаплар чыгарып булыр. Алина Бикмуллинаның инде моңа кадәр язылган "Йолдызлар шулай куша" дип исемләнгән балалар һәм яшүсмерләр өчен чыккан хикәяләр китабы да бар һәм ул бик ошады үземә һәм Алина анда да шул балалар проблемалары турында бар, әтиәниләр проблемалары име? Мәктәп, күбрәк мәктәп балалар темасы һәм Алина инде аның бу юнәлештә шактый тәҗрибәсе бар дип әйтергә мөмкин шуннан чыгып һәм киләчәктә дә мин булмасам да, ул булса да шушы юнәлешне алып барыр дип өметләнәм. Амин шулай булсын. Шуннан да менә бу китап бүген без сөйләшкән китап име. Ул балаларга гына түгел, үсмерләргә генә түгел, әти-әниләргә дә атесланган дип атар идем. Чөнки шундый заманда яшибез. Катлаулы заман дип бер-беребезгә зарланабыз, име? Һәм гаилә мөнәсәбәтләрен җайга салырга кирәк бүген. Аның кайберләренең мөмкинлеге юк, вакыты юк һәммәдә. Менә бу китапны кулга алган ата-аналар миңа калса менә төшенерләр нәрсә икәнлеген. Заманның, баланың нәрсә икәнлеген, име? Шуңа күрә соңгысы булмасын, уңышлар насыйп булсын сезгә. Бик зур рәхмәт, амин. Исәнлектә күрешик, сау булыгыз. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны "Хәерле көн Татарстан" тапшыруы дәвам итә. Тапшыру турында тулырак Эльза Әхмәтҗанова сөйләр. Эльза, хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез. Бүген без студиябызга яшь артистлар Айзилә Юсупова белән Кәрим Сабировны, шулай ук Салават күпер театр студиясе җитәкчесе Лилия Хөснетдинованы көтәбез. Сөйләшүебез иртәгә булачак халыкара театр көненә багышлана. Уңышлар, рәхмәт, Эльза. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Бүген изге Рамазан аеның 16-нчы көне. Ифтар вакыты 18 сәгать 11 минутта. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Көчсез буласың киләдер. Әй минем көчле кешем. Алып ташлап иңнәреңнән дөньяның барлык эшен, хатын кызлыгың өстенә, өелгән тормыш гамын, татыйсың киләдер бер мәл көчсезлекнең бар ямен, буйсына алу бәхетен, исерткеч сөю назын, киләдер син генә белгән күкрәккә сыенасың, киләдер, тик иңнәреңнән йөгәң төшсә кар кебек, үзгәрәчәк бөтен нәрсә, хәтта яшәү тәртибе, үзгәрәчәк мәхәббәтнең, матурлыкның мәгънәсе, бәхет, кайгы, өмет, шөбһә буталачак һәммәсе. Син яшәүнең төп тамыры, мәңгелеке, син ана, киләчәктә табигать күк, аналарга таяна, көчсез буласың киләдер, аңлыймынла аңлыймын, хатын кыз бер кайчан да көчсез була алмый ул.